Кишин мамага ләштек сатырга звониткән идем, качан кайтып үрдәегезне алып китәсез, алайса безнең морозильникта уже урын юк дигәч, искә төште, что 4 көннән уже яңа ел, ә минем өстәлгә куярга киртек тә алынмаган. Тиз генә 4 кәгазьлек список язып, авылдан бәрәңге төяп алып килгән капчыкны бушатып, бер аяк киемен киергә дә онытып чыгып сыздым кибеткә. Башта алган идем корзина списокны искә төшергәч, тележкага алыштырып килдем. Бәрәңге, кишер, суган, күкәй авыл беристан заказывый иткән идем. Оливье салатына колбаса алырмын дигән идем. Хакын күргәч, сразу вегетарианствога күчәргә уйладык. Селедка под шубой эшләрбез, если әти буадагы балыкчылардан бере балык селтәп алып менелсә, печенье алып тормаска булдым. Ния без яңа елда чәй эчеп утырабыз, что ли? Кстати, ещё дигәндә минем иң яраткан шампан шәрабе безнең яңа машинаның бер тәгәрмәче биясе булган. Ярания безнең крандагы хлоркалы су чем хуже дидем дә кире куйдым. Икра, красная рыба, креветки, ракларны сразу списоктан сызып бәрдем. Фруктылар кырыннан үткәндә хакларын күрмәскә күзне йомдым да. Алма кирәкми, без ат түгел, банан кирәкми, без маймыл түгел, ананас кирәкми, без бай түгел дидем дә киттем. Но аннан кире борылып бер штук мандарин булса да алдым инде, хотя бы яңа ел исе чыксын дип. Заказ авыл беристан килеп җитмәде, потому что буран именә утырабыз без яңа елны каршы алырга әзерләнеп, 4 бер мандаринга карап.